Оешма ишек алдындагы теплицаларда 85 мең төпкә якын сальвия, петуния, бархатца, синерария һәм башка бик күп гөлләр, чәчәкләр утыртылды. Әле тышта кар да эремәгән, ә теплицага килеп керү белән күңеленә җылылык биләп ала. Яшеллек, чәчәкләр күзләрне иркәли. Быел инде алдагы елдан аермалар буларак ящиклар һәм кашполар эләчәк без урамга. Без шуңа асылны үсә торганнарны әзерлибез, күбрәк күләмдә. Һәм күп еллыкларны шулай ук безнең чәчү бара. Чәчү түгел инде, күчереп утырту. Дельфиниум, менә котовникны. Теплицаларда эш иртә яздан башланды. Кызлар чәчкәләрнең телен белеп эшләмәсә, Мөслимебез шулай матурлыктан нур чәчеп утырыр идемени. Теплицаларда мишләр утын белән ягып җылытыла. Бу эшләрне Илназ Бахауов, Марат Фәрдиев, Илфак Фәттахов башкара. Утынны да егетләр үзләре әзерлиләр. Менә безнең эш вакыты иртә яздан башланып китте инде. Һәр елдагыча чәчәкләрне башта ящикларга орлыклардан сибеп үстердек. Безнең инде тишелү 100% бара. Мөслим урамнарын быел да берсеннән-берсе матур чәчәкләр, асылмалы кашпо гөлләр бизәячәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.